Кешеләр калка һәйкәл булып баса батырлар. Ә батырлар үлми ике тапкыр, алар хәзер мәңге балкырлар. Һәйкәлләрне җансыз дия күрмә, һәйкәлләрнең җаны таш түгел. Һәр һәйкәлдә күпме солдат җаны, һәйкәлләргә сыкрау хас түгел. Гасырларның һәр минуты хәзер, бер минутлык тынлык аларга. Тып-тын алар шуңа, таш һәйкәлләр, эштән генә тиеш янарга. Таш һәйкәлләр җырлый эштән генә, Бухенвальдта җырлый хакында, һәйкәл җыры, батырлыкка гимн, мәхәббәт һәм нәфрәт хакында. Таш һәйкәлләр балкый эштән генә, җырлый алар акыртын гына. Һәйкәлләргә килик, гөлләр куеп, һәйкәлләрне тынлы тын гына.